Сәлем, дуслар, бу Алсу. Сегодня новый выпуск подкаста «Татарский для продолжающих». Ремонт ясыйбыз. Мой дом – моя крепость. Можете ли вы рассказать о вашем доме на татарском языке? А что, если вы задумали ремонт и решили поделиться этой новостью с друзьями, а подходящей лексики на татарском не знаете? Для этого мы сегодня с вами. Сәлем барыгызгада. Вначале, как всегда, новые слова. Сойлым – выбираю. Куптарам – отдираю. Куптарам. Ябыштырам – клею. Ябыштырам. Кисем – отрезаю. Кисем. Сылым – мажу. Сылым. Перде элем – вешаю шторы. Перде элем. Эленіп тұра. Шторы висят. Перде эленіп тұра. Көньяк – юг. Төньяк – север. Көнбатыш – запад. Көнчыгыш – восток. Если вам трудно все это воспринимать на слух, я вам даю пару секунд, пожалуйста, откройте сайт озатлык.орг, проект Эйде онлайн, и там вы найдете рубрику «Татарский для продолжающих». озатлык.орг/эйде. озатлык.орг, проект Эйде онлайн. Приступаем к планировке нашей квартиры. Следует определиться с назначением комнат. Можно ограничиться банальной спальней, гостиной, но для полноценной комфортной жизни понадобится, наверное, кому-то и детская, кому-то гардеробная, а кому-то кабинет. И как мы все это скажем на татарском? Кухня будет ош бульмесе. Логично, правда? Ош бульмесе. Ош – это еда, суп. Гостиная будет кунак бульмесе. Кунак – это гость, кунак бульмесе – гостиная. Спальная будет йокы бульмесе. Тоже логично. Йокы – это сон, йокы бульмесе – это спальная. Бала бульмесе – детская. Бала бульмесе. Эш бульмесе – кабинет. Эш бульмесе. Гардеробную можно сказать шишину бульмесе, а можно сказать киену бульмесе. И также у всех есть прихожая. Йолда. И олда. Читается йолда. Запомнили? Закрепим следующим образом. Послушайте и постарайтесь определить, о каких комнатах идет речь. Бүлмәдә зур ятак тора, идәндә келәм ята. Бүлмәдә кечкенә ятак, тәрәзә янында зур телескоп тора, киштәләрдә китап, уенчыклар бар, идәндә футбол ята. Өстәлдә тәлинкә, чынаяклар тора, киштәләрдә дөге, токмаш, тоз һәм шикәр бар. Бүлмә уртасында зур диван, аның каршында телевизор, киштәләрдә төрле китаплар һәм матур әйберләр. Теперь вернемся к теме урока, к ремонту. Наша цель – научиться описывать свои представления о ремонте в своем доме, а также рассказать, какие действия выполняются в этом процессе. Слушаем диалог. Сәлем, туган, ничек хәлләр? Ремонт ясыйсыз икән, ни хәлдә? Барамы? Сәлем, апа. Яхшы, бара әкренләп. Үзегездән ничек? Диләрәнең теләкләрен шыңга ашыра бу ремонтны тиз генә бетереп булмас дип уйлыйм әле. Ник алай дисәң? Бездәге хәлләр. Фатирдагы барлык иске җиһазларны кайсын саттык, кайсын аттык, абойларны куптардык, яңа затлы абойлар ябыштырдык.
Эшләр зурдан, евро ремонт мәллә? Шулайрак. Иртәгә дизайнер килә, фатирны төрле бүлекләргә бүлеп, Скандинавия стилендә заманча итеп эшлисе килә. Үзегез кайда яшисез соң? Шул ук фатирдамы? Юк, үзәктәге фатир буш бит, шунда яшәп торабыз әлегә. Ярар, яхшы булган. Үзегезгә ремонт ясап бетергәч, безгә килерсез ясашырга. Безнең йорт зур, эш күп. Яхшы, килербез. Минутка грамматики. Если мы говорим, что выбрасываем вещь, то используем слово тошларга, тошлым, выбрасываю. А если мы хотим что-то кинуть, то отам, отарга, отам. Но есть словосочетание шығарып отам. Это тоже означает выбросить. Шығарып отам. Например, иске үстелне тошларга кирәк. Мин аны шығарып атам. Нужно выбросить старый стол, я его выброшу. Дословно вынесу из дома и выброшу. Итке ит оттым. Кинул собаке мясо. Итке ит оттым. Кәнәфине шығарып оттық. Диван выбросили. Кәнәфине шығарып оттық. Дословно вынесли из дома и выбросили. Татарский для продолжающих проекта Эйда онлайн. Свет в помещении – это не только освещение, но и в первую очередь тепло, которое создает уют и придает законченный вид любому дизайну. Итак, как сказать «включите свет», «выключите свет» и другие выражения. Включите свет, пожалуйста. Утны куабызыгыз әле. Выключите свет, пожалуйста. Утны сүндерегез әле. У вас почему-то темно. Сездә никтер караңгы. Темно будет караңгы. Может, включим свет? Утны кабызыйкмы соң? Утны кабызыйкмы соң? А еще бывает светло в доме, если квартира находится на солнечной стороне. Кояшлы як. Татары иногда говорят, безнең бу якка кояш төшми. В эту сторону свет не падает. Безнең бу якка кояш төшми. Обычно так говорят, когда квартира выходит на север. Как, скажем, север-юг, восток-запад на татарском языке. Юг будет көньяк. Көн – это день, як – сторона, көньяк – юг или южный. Противоположный будет төньяк. Төн – это ночь, як – это сторона, төньяк – север или северный. Запад будет көнбатыш, көнбатыш. Восток будет көнчыгыш, көнчыгыш. А сейчас слушайте рекомендации по расположению некоторых комнат. Аш бүлмәсе төньяк, төньяк көнбатыш яки төньяк көнчыгыш якта урнашса яхшы. Кунак бүлмәсе көнбатыш, төньяк көнбатыш яки көньяк көнбатыш якта булса әйбәт. Йокы бүлмәсе көнчыгыш яки көньяк көнчыгыш ягына караса, иртән кояш шул бүлмәгә карар. Слушаем диалог. Сөмбел, синең Икеяга барасың юкмы? Икеяга барасың киләме әллә? Әйе, миңа аш бүлмәсенә лампа, пычак, савытлар алырга, кунак бүлмәсенә кәнәфи карарга кирәк. Аннан бер әйбергә тагын кызыккан идем әле мин анда. Нәрсәгә ул? Альгот дигән көзгө аласым килә ялдына. Тартмаларына тараклар, фен, бизәнү әйберләре салып була. Уңайлы бит. Аны каян таптың? Ничә тапкыр Икеяга бардым, андый әйбер күргәнем булмады. Кунакка барган идек, шунда күрдем. Бу атнада бара алмыйм, эшләр тыгыз. Бәлки киләсе атнага? Икенче атнага кадәр минем йөрәк түзми, алайса иртәгә үзем генә барып кайтам. Синең белән икенче юлы барырбыз. Бик ашыгышмыни соң? Ашыгышта түгел, ремонтны тизрәк бетерәсе килә. Безнең өйдә ремонт лофт стилендә, ә Икеядагы җиһазлар нәкъ шуңа туры килә. Эй, хыялы инде син. Ярар, әйдә көлмә инде. Ну, конечно, когда мы видим хороший или плохой ремонт, мы хотим это прокомментировать. Бик яхшы булган инде бу, булдыргансыз. Вообще замечательно, молодцы. Шундый сыйфатлы, заманча булган, рәхәтен күрегез.
такой качественный и современный ремонт. Живите на здоровье. Ну и, конечно, когда мы видим, что друзья старались, сделали ремонт, мы им хотим что-то пожелать в новом доме. И вот самое универсальное пожелание. Исен имин ешегис. Живите благополучно. Исен имин ешегис. Рахатын курегис. Пользуйтесь на здоровье. Рахатын курегис. Можно запомнить и использовать более сложную конструкцию. Тырышлыкларыгызның рахатын күреп, исән имин яшәргә язсын. Пусть вам будет суждено жить в здравии и благополучии, получая удовольствие от ваших трудов. Еще раз татарча. Тырышлыкларыгызның рахатын күреп, исән имин яшәргә язсын. И вот на этом подкаст «Татарский для продолжающих» проекта «Эйда онлайн» о ремонте подошел к концу. Ждем ваши лайки, а также вопросы и комментарии во всех соцсетях. Мы есть ВКонтакте, Facebook, Instagram, YouTube, а также в Telegram. Слушайте наши подкасты и изучайте татарский вместе с проектом «Эйда онлайн». Изучаем татарский. Сол булабыз!